Alhamdulillahi Rabbil alamin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Bugün biz 26-cı zor günahni alıp getiribіз. Ул да olsa хыянат дип атала. Хыянат, yani сөйләшүләребездә, вәгъдәләребезне, сөйләшүләребезне үтәмәсәк инде, бозсак, бу була инде хыянат. Һәм менә шушы сөйләшкән сүзләребездә тору, биргән вәгъдәләребезне үтәү, тапшырылган әманәтне саклау, һәм инде бездән таләп иткән эшләрне эшләү инде. Бөтенесе дә шушы әманәт белән бәйле инде. Һәм инде моның капма каршысы булса инде, шуларны үтәмәсәк, эшләмәсәк, сүзебездә тормасак, бу бөтенесе шушы хыянәткә керә инде. Хыянәтне бозу. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля инде Куранның инде күп кенә аятларында шушы гынаһтан инде безне кисәтә һәм әмер итә инде вәгъдәләребездә торырга, хыянәт кылмаска, килешүләребезне үтәргә. Һәм Аллаһ Тааля Мәидә сүрәсенең 1-нче аятында әйтә: "Я әйюһәлләзина аману ауфу бил-уқуд". Эй иман китергән бәндәләр ди, килешүләрегезне дә үтәгез ди. Әгәр дә без кем белән булса да бер русча әйтсәк, договор, килешү төзедек икән, без нәрсә булуга карамастан да инде шушы килешүебезне без үтәргә тиешбез. Әгәр дә гызыры бар икән кешенең инде, авыртып китте ди, яки берәр бәла казага юлыкты ди, бу вакытта инде бу кешенең гызырын китереп аңлатырга тиеш инде һәм гызыры инде кабул ителергә тиеш. Әмма ләкин бер гызырсыз, бер сәбәпсез ул шушы сөйләшенгәнне инде, килешүне инде бозырга тиеш түгел. Чөнки боза икән, бу хыянатчы була. Хыянат иткән була. Һәм шулай ук шушы вәгъдәләребез өчен, әманәтләребез өчен без Аллаһ каршында кыямәт көндә җавап бирәчәкбез. Аллаһ Тааля Исра сүрәсенең 34-нче аятында әйтә: "Ва ауфу бил ахди иннал ахда кана мас'ула". Килешүләрегезне дә үтәгез ди. Аллаһ Тааля әмер итеп әйтә, үтәргә куша килешүләрне, әманәтләрне. Хакыйкатьтә ди, килешү ди җаваплы нәрсә ди. Нәрсә дигән сүз? Ягъни җаваплы нәрсә кыямәт көндә Аллаһ каршында инде шушы килешүебез өчен, договорыбыз өчен без җавап бирәчәкбез. Һәм шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи инде безгә куркытып әйтте, нинди җәза була әманәтне бозган, хыянат иткән кешегә: "Ликулли гадирин лиwa'un يوم القيامة يقال هذه غدرة لفلان". Һәрбер хыянатчының ди ахыр заманда кыямәт көнендә ди байрагы булыр ди. Һәм бу фәлән кешенең хыянаты дип әйтелер ди. Ягъни шушы байракны киертерләр нәрсә өчен? Шушы хыянатчы һәм әйтерләр менә шушы хыянаты өчен без шуңа инде шушындый байрак киерткән булырык ди. Кидерттек ди. Бу Муслим җыентында килә торган хадис инде. Һәм шулай ук Пәйгамбәр саллаллаһу тагын нәрсә белән куркытты безне? Шул хыянатчы кешене инде кем сүзләрендә тормый: "Ла имана лиман ла аманата лаху ва ла дина лиман ла ахда лаху". Бу безнең Муснад Имам Ахмад җыентында килә торган сахих хадистә әманәте булмаган кеше ди, аның иманы да һәм килешүне үтәмәгән кешенең дине дә юк ди. Тагын бер әйтәбез. Әманәтле булмаган кешенең иманы да һәм килешүне үтәмәгәннең дине дә юк ди. Әгәр дә кеше шушы әманәтне сакламый икән, әманәтне боза икән, хыянатчы була икән, аның иманы юк ди. Һәм шулай килешүне үтәмәгән кешенең ди, үз сүзендә тормаган кешенең дине дә юк ди. Бу нәрсә дигән сүз? Бу кешене кафир, имансыз була дигән сүз түгел. Бу мусульман булып кала. Әмма ләкин бу күрсәтә ассызыклы менә бу нинди куркыныч гынах кылуын. Ягъни иманы зәгыйф, моның дине зәгыйфлеген күрсәтә. Әгәр дә кеше шушы әйткәннәрен үтәми икән, әйткән сүзләрендә тормый икән. Һәм Аллаһ Тааля Куръани Кәримдә әйтә, Юсуф сүрәсенең 52-нче аятында: "Ва анналлаһа ла яһди кайдал хаинин". Хакыйкатьтә ди, Аллаһ Тааля ди хыянатчыларның мәкерләрен ди туры юлга юнәлтми ди. Ягъни шушы хыянат кылучыларның ди
эшләрен ди, хәйләләрен ди, мәкерлекләрен ди туры юлдан алып бармый ди. Хидаят бирми ди. Күрәк кеше инде мәкерлеге белән хыянәтне бузып инде берәр инде бузык гамәл кыла икән, бу кешенең бу гамәлендә Аллаһ Тәгалә туры юлга инде бастырмый ди, бәрәкәтле, иминле итмәячәк бу эшен инде. Һәм шулай ук менә бу хыянәт итү, килешүләрне бозу, лайык мунафикларның бер сыйфаты. Пәйгамбер саллаллаһу үзенең Бухари җинтында килә торган сахих хадисендә дәлилләде безне, нәрсә дип? Аятул мунафиқи салаsun ди. Иза хаддаса кәзиба, ва иза ваада ахлафа, ва иза тумина хана ди. Икейөзлекнең ди, мунафиклыкның ди 3 төрле сыйфаты бар ди. Беренчесе ди, әгәр дә берәр нәрсә сөйли икән, ул ялганлый ди. Икенчесе ди, берәр нинди вәгъдә бирә икән ди, ул вәгъдәсен боза ди. Һәм инде әманәткә тапшырсалар ди, әманәтенә инде хыянәт итә ди. Бу мунафикның 3 сыйфаты ди. Һәм шуңа күрә менә бу әманәткә инде хыянәт итү, хыянәтче булу, ул шулай мунафикның инде икейөзле кешенең бер сыйфаты булып тора. Һәм менә бу әманәтнең дә инде төрләре бар, кайберләрен инде мисал итеп китерәбез. Менә бу ислам дине ул безгә шулай ук әманәт. Менә Аллаһ Тәгалә хидаят, тауфик бирде безгә, аңлау бирде. Ул безгә менә шушы әманәтне тапшырды. Безгә аңлау бирде, без таныдык Аллаһ Тәгаләне, барлыгын, берлеген. Без таныдык Аллаһ Тәгалә хакыйкый илаһ икәнен. Һәм без инде Аллаһ Тәгаләгә инде намаз укыйбыз, ураза тотабыз, хаҗ кылабыз, закат бирәбез, садакалар бирәбез, әтиянинең хакын үтибез, туганлык җепләрен ныгытабыз. Менә бу барысы да безгә тапшырылган әманәт. Әгәр дә шушы Аллаһ Тәгалә безгә тапшырылган әманәтне үтәмибез икән, без кем булабыз инде? Шушы әманәткә хыянәт иткән булабыз. Һәм Аллаһ Тәгалә дә Анфал сүрәсенең 27-нче аятында әйтә: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون دي. أي مؤمنler de, ey iman kitaben bendeler de, bilä turıp di Allahqa di, hem anın Rasulüne di, üzara emanetlerizge di, hıyanet etmegiz di. Yani menä bu Allahqa, anın Rasulüne ni hıyanet inde, Allah Teala farz etken, şuşu namaz okular inde, ураза тутулар, хаҗ кылулар, закат бирүләр, садака бирүләр инде, әтиянигә игелек кылу, туганлык җепләрен ныгыту, күршеләр белән яхшы мөнәсәбәттә булу, мохтаҗларга ярдәм итү һәм шушы әманәтне Пәйгамбәребез безгә өйрәтеп калдырды, ничек намаз укыра, ничек закат бирергә инде, һәм менә бу барысы да әманәт. Әгәр дә без шушы Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәребез аша безгә тапшырылган әманәтне үтәмибез икән, ягъни шушы әманәтләребезгә инде нинди кимчелек китерәбез икән инде, без күпмедер микъдарда хыянәт кылган булабыз. Безгә тапшырылган инде әманәткә инде. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә биргән инде төрле агъзалар, шулаймы? Кул, аяк, күз, колак. Менә бу агъзаларда безгә бирелгән әманәт булып тора. Һәм шушы агъзалар белән без бары тик изге, игелекле, хәерле эшләр генә эшләргә тиешбез. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә шушы биргән агъзалар белән без гынаһлы гамәлләр кылабыз икән, харам ашыйбыз анда, кеше әйберен урлыйбыз, гайбәт сөйлибез, анда кемнер рәнҗитәбез, анда кемнер кыйныйбыз икән, Аллаһ Тәгалә биргән шушы агъзаларга biz әманәтне бузган булабыз, хыянәт иткән булабыз. Чөнки Аллаһ Тәгалә безгә бу агъзаларны әманәт итеп бирде изгелек кенә кылырга. Чөнки кыямәт көнендә дә шушы агъзаларыбыз безгә каршы сөйләшәчәк. Ничек Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, кыямәт көндә дә һәр кешенең агъзасы әйтер ди, менә бу аяклар белән ди, менә минем белән ди, ул ди гынаһлы юлда йөрде ди. Менә шушы авызы әйтер, шушы авыз белән, шушы теле белән ди, ул гайбәт сөйләде, ул кеше сүкте, ул анда начар сүзләр сөйләде, кеше рәнҗетте ди. Шушы кулы белән инде тутып, анда харам ризыклар ашады дип, һәр тән агъзалары үзенең хуҗасына каршы сөйләр ди. Күрәм, бу безгә карата әманәт. Шулай ук балалар, мәсәлән, безгә әманәт. Аллаһ Тәгалә инде шушы балаларны мәхәббәт җимешен безгә бирде. Без Аллаһ каршында инде шушы әманәтне алдык. Һәм без шушы әманәтне сакларга тиешбез.
хыянат итмәскә тиешбез, аларга дөрес тәрбия бирергә тиешбез, аларга әдәп-әхлакны өйрәтергә тиешбез, аларга гыйлем бирергә тиешбез. Һәм шуның өчен Аллаһ Тәгалә каршында без алар өчен җаваплы, кыямәт көнендә шушы әманәт өчен инде җавап бирәбез. Әгәр дә инде кул селтибез икән, теләсә нишләгез дип, без инде шушы әманәткә Аллаһ каршында хыянат иткән булабыз. Чөнки Аллаһ Тәгалә безгә әманәт итеп бирде. Чөнки бит кайбер кешеләргә ул җимешләрне әле бирми дә, әмма ләкин Аллаһ Тәгалә сине сайлап шушы балаларны бирде икән, шушы әманәтне сиңа тапшырды икән, без аны сакларга тиешбез. Һәм инде шушы имани тәрбия белән, дини тәрбия белән аларны тәрбияләп, Аллаһ кушканча инде эшләргә, Аллаһ риза булган гамәлләр кылырга өйрәтергә тиешбез. Һәм шулай ук әманәт була һәрбер эшне лаеклы эшли белгән кешесенә тапшыру һәм инде үзеңә тапшырылган эшне инде тиешенчә үтәү, бу шулай ук әманәт булып тора. Мәсәлән, кеше бер эшнең остасы икән, ул аңа лаеклы икән, син аңа тапшырырга тиешсең. Әгәр дә ул эшне эшли белми икән, син аңа тапшырырга тиеш түгелсең. Чөнки һәрбер эшнең дә үз эшли белүчесе бар, һәм без аңа гына тапшырырга тиешбез. Бу эш алу, җаваплылык, ул шулай әманәт булып тора. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям да әйтте, бер вакыт Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям янына бер кеше килеп сорый да, ахыр заманның нинди галәмәте була ди. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, әгәр дә ди әманәт юкка чыкса ди, ахыр заманны көт ди. Һәм бу кеше сорый, әманәтнең юкка чыгуы ничек була соң ул ди? Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә ди? Әгәр дә бер эш үз кешесенә тапшырылмаса ди, бу кыямәт көненең инде бер галәмәте булыр ди. Бу Бухари җыентыгында килә торган сахих хәдис. Әгәр дә менә шушы инде үз лаеклы кешесенә инде үз остасына инде эш тапшырылмый икән, бу кыямәт көненең бер билгесе булып тора. Һәм шулай ук эшне башкарган кешегә үз вакытында хезмәт хакын түләү, сөйләшкәнчә инде вакытта, анда сөйләшкәнчә сумманы түләү шулай әманәт булып тора. Әгәр дә без инде түләргә теләмибез икән, анда бер хаксызга инде хезмәт хакын кисәбез икән, инде үз вакытында түләмибез икән, бу шулай хыянәтнең бер төре була, әманәтебезне үтәмәбез, сөйләшүебезне үтәмәгән булып тора. Һәм әле бик куркыныч хәдисләр килә. Пәйгамбәрбез әйтте, Бухари җыентыгында килә торган сахих хәдистә, "Саласатун أنا خصمهم يوم القيامة رجل أعطى بي ثم غدر ورجل باع حرا فأكل ثمنه ورجل استأجر أجيرا فاستوفى منه ولم يعطي أجره." دي. آخر zamanda دي bu kutsi hadiste kiləyində Allah Teala әйтә, min de üç türlü kişiyə de düşman bulam de. Aşulu bulam, düşman bulam de. Üç türlü kişiyə kıyamet gündə. Birincisi de benim isimim bilen va'da birip de şul va'dasını buzuşu kişi. Mesela vallahi şunu işleyim, vallahi şunu alıp kaytıp birem, vallahi indi sana şunu bireşekbin deyip Allah bile ant etdi indi işlemeyken Allah Teala bu kişiye aşuladı. Çünkü benim isim bilen va'da birdi de hem va'dasını ötemedi de. İkinci tür kişi de azat kişini de kıllıkka satıp de şul akşanı üzleştirüşü kişi de. Bu indi qul satqan vaqtda indi bu mümkün de aktual түгел, шуңа күрә инде бу мәсьәләдә туктап тормыйбыз. Һәм өченче кеше дә эшче яллапты, үзе аннан эшнең яхшы үтәлүен таләп итеп тә эше тәмам булгач аңа эш хакын түләмәүче кеше дә. Әгәр дә син берәр кешене ялладың икән, һәм инде сөйләшкәнчә эшне үтәде икән, әгәр дә шуңа хезмәт хакын сөйләшкәнчә түләмисең икән, яки вакытында бирмисең икән, тартып сузып йөрисең икән, төрле шундый җәберлисең икән аны, төрле инде түләмәс өчен төрле сәбәпләр табып инде вакытны сузасың икән инде. Мондый кеше Аллаһ Тәала нәрсә кыямәт көндә инде ачулы булачак инде. Һәм шулай ук икенче хәдисләр килә бу мәсьәләгә инде Ибн Маҗа җыентыгында килә торган сахих хәдистә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте: "А'тул аҗира аҗраху qabla an yajissa araqahu." ди. Ялланып эшләүче кешегә ди, аның хакын ди, шушы хезмәт хакын инде тире кипкәнче бирегез ди. Ягъни нәрсәне аңлата инде, эшне эшләп бетерүгә инде ашыгыз ди аның хезмәт хакын. Ягъни тирен кипкәнче ди. Менә маңгаендамы анда, аркасындамы шушы
тирләве кибеп беткәнче инде ди, ашыгыз ди, хезмәт хакын шушы инде акчасын түләргә ди. Пәйгамбер саллаллаху да ашыгырга куша. Һәм шулай ук Бухари җыентында килә торган сахих хәдистә Пәйгамбер саллаллаху әйтте: "Инна ли сахибил хакк мақалан" ди. Хак иясенең ди үз хакын таләп итүдә батырчылык күрсәтергә хакы бар ди. Әгәр дә кеше эшләде икән, аның бөтен дини яктан бөтен хакы бар, аннан таләп итәргә. Менә мин сиңа эшләдем, түлә миңа иде. Менә вакыт җитте, анда сөйләшкәнек, ай ахырында, ай башында хезмәт хакы түләргә дип, шушындый суммага безгә динебез Аллаһы Тәгалә Пәйгамбер саллаллаху инде рөхсәт итте таләп итәргә. Кайчан түлисең, кайчан бирәсең? Чөнки нәрсә ди? Шушы батырчылык итүдә ди, аның хакы бар ди. Син эшләдең икән, син түләргә тиеш. Һәм инде, әгәр дә син инде начальник кеше икән инде, эш бирүче кеше, син зарланырга тиеш түгел, туйдырдыгыз инде дип. Аларның хакы бар сорарга. Чөнки Аллаһы Тәгалә шундый канун ясаган. Эшләдең икән, син түләргә тиеш. Сорыйлар икән, сорарга хакы бар. Сорыйлар икән, син түлә. Сөйләшенгән вакыт җитте икән, шушы сумманы син түләргә тиеш. Әйе, анда инде искәрмәләр булырга мөмкин. Анда шушы вакытта акча юк, әйтергә тиешсең. Гафу итегез. Анда үземнең түгел, менә анда товар сатылмаган да, яки төрле гозерләр чыкты, шуңа түли алмыйм анда. Һәм башка шундый гозерләр була икән, аңлатырга матур гына әйтергә тиешбез, чөнки кеше бер-берсенең хәленә керә белергә тиеш. Әмма ләкин берни сәбәпсезгә генә нахак бәлагә кешене без рәнҗетергә, кешене инде җәберләргә тиеш түгел без. Һәм шулай ук сирне саклау шулай әманәт булып тора. Берәр кеше әйтә икән, менә мин сиңа бер сүз әйтәм, әмма ләкин бу сүз әманәт, сер, моны бүтәннәргә сөйләргә ярамый дип, без бу әманәтне шулай ук сакларга тиешбез. Әгәр дә сакламыйбыз икән, без хыянәтче булабыз. Һәм шулай Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте, Тирмизи җыентыгында килә торган сахих хәдисендә: "Иза хаддаса ар-раҗулу бихадисин сумма илтафата фахия амана" ди. Бер кеше сиңа сүз сөйләгәндә ди, як-ягына каранса ди, як-ягына инде, димәк, ул сүз әманәт ди. Монда инде әманәт дип әйтеп тә торасың. Әгәр дә булай гына карый икән, кеше юкмы монда дип, менә мин сиңа шундый сүз әйтәм дип, инде аңларга тиешбез, менә бу сүз әманәт. Тире якка карады икән инде, хәтта син әманәт сөйләмә дип әйтсә дә инде, бу сүзне инде, бу серне без калганнарга инде таратырга, сөйләргә тиеш түгелбез. Шулай ук берәр нәрсәне сакларга бирде икән безгә, берәр дустыбыз, туганыбыз, менә мин ниндидер сәбәпләр аркасында өендә, үзендә, эшендә, машинасында саклый алмый икән, һәм әйтә икән, менә бу анда берникадәр акчадыр анда, яки бүтән төрле ачкыч манда берәр документ инде саклый алмый икән, һәм сиңа тапшыра икән, менә сиңа ышанам мин, шушы әйберемне инде синдә саклап торыйм әле дип, менә бу әманәт дип тапшырды икән, без аны инде беркемгә әйтмичә, күрсәтмичә инде, без аны сакларга тиешбез инде. Урлатмыйча да инде, талатмыйча да, үзебез яшереп инде сакларга тиешбез, һәм бу әманәткә хыянәт итәргә тиеш түгелбез. Чөнки Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте: "Аддил аманата иля ман иттаманака ва ла тахун ман ханака" ди. Үзеңә әманәт итеп тапшырылган нәрсәне иясенә тапшыр, сакла ди. Һәм нәрсә ди? Үзеңә хыянәт иткән кешегә ди, хыянәт кылма ди. Әгәр дә безгә карата берәр кеше хыянәт итсә ди, хыянәт кылса ди, син миңа шул ата хыянәт кылганы, менә мин сиңа үч итеп хыянәт итәм дип хыянәт итү ярамый. Пәйгамбәребез тыйды, нәрсә ди? Сиңа хыянәт кылсалар да, син хыянәт кылма ди. Һәм гомумән исламда инде zulmлыкка zulm белән җавап бирергә ярамый. Караклыкка караклык белән инде җавап бирергә ярамый. Рәнҗетүгә рәнҗетү белән җавап бирергә ярамый. Күрә хыянәткә дә хыянәт белән инде җавап бирергә ярамый. Мусульман кешесе инде үзенең нәфсен тәрбияләргә тиеш, шушы аятлар, хәдисләр белән гадел булырга инде, вәгъдәсендә туручы булырга инде, гел дөресен генә сөйләүче инде, һәм гомумән изгелек кенә эшләүче. Һәм менә бу начар холыктан инде, кешеләрне рәнҗетүдән, кешеләргә зыян салудан инде ул ерак булырга тиеш. Һәм Аллаһы Тәгалә инде һәр барчыбызга да инде хидаят тәүфик бирсен, шушы безгә тапшырылган әманәтләрне сакларга, биргән вәгъдәләребездә торырга, сөйләшкән сүзләребезне үтәргә, һәм инде хыянәтчеләрдән булырга инде, вәгъдәләрне бозучылардан инде Аллаһы Тәгалә үзе сакласын, имин кылсын инде, һәм Аллаһы Тәгалә тәүфик биреп үзенең
кушканнарын үтәп, үзе риза булган гамәлләр генә кылып, Фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля ант ва астагфирука ва атубу илейк.